Туган җиребезгә карата мәхәббәт бәйрәме ватанны саклаучылар көне якынлаша. Ватанга хезмәт итү ул үз илеңнең тыныч тормышын, намусын саклау. Ватаныбыз сагында кыю йөрәкле, лачындай ир-егетләребез тора. Көчле иңнәрнең күләгәсендә без үзебезне бәхетле, тыныч хис итәбез. Күгебез аяз, көннәребез имин булса, табыннарыбыз да мул, җаннарыбыз да тыныч була. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Сезнең белән мин, Зөлфия Шәмсуарова. Эбиволь милли киемнәр һәм аксессуарлар җитештерү оешмасы эксклюзив тегелешле татарча милли хатын-кыз костюмнары, ирләр камзуллары, чапаннар, баш киемнәре, төрле бизәнү әйберләре җитештерә. 25 ел эшләү дәврендә Эбиволь мастерларының декоратив гамәли сәнгать бизәкләре белән ясалган 7000-нән артык үз архивлары тупланган. Эбиволь костюмнары Европада, Америкада, БДБ илләре һәм Рәсәй шәһәрләре музейларында, шәхси коллекцияләрдә саклана. Эбивольнең максаты милли мөхитне саклап, дөньяга танытып, киләчәк буыннарга тапшыру. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең тәбрикләү хатларыгызда никадәр хис кичерешләр, күпме шатлыклы вакыйгалар чагыла. Бу бик сөендерә. Менә бүген дә редакциябезгә бик матур тәбрикләүләр килеп иреште. Балык бистәсе районында Тәпчаллы авылында гомер итүче Рәүф һәм Гөлсинә Низамовлар гаиләләрендә 20 февральдә зур бәйрәм кавышканнарына 40 ел. Кадерле әниебез һәм әтиебез, сезнең бергә гомер итүегезгә 40 ел тулу уңайы белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Безнең өчен иң кадерле газизләрдән газиз булган әти һәм әни. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, тигезлек һәм кырычтай саулык, сәламәтлек, тормышыбызга ям өстәп, авырмы яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Барысы өчен дә мең рәхмәт, әти, әни. Сезнең тормыш юлы матур тарих, күпләр өчен үрнәк булырлык. Рәхмәт дибез сезгә, чын йөрәктән. Сезнең гомер безнең горурлык. Иң җылы теләкләр белән яраткан балаларыгыз, оныкларыгыз һәм барлык туганнарыгыз да кушыла. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-янкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен кешегез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән бергә гомер итәргә, сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Хөрмәтле Рәүф һәм Гөлсинә Низамовларның гаиләләренә шатланып яши торган гомерләр телибез. Бүген Мәйдан телеканалында әлеге җыр сезнең хөрмәткә яңгырый. Яшьлегемне булган барлык назымны синең белән парлап үтәм, кабатланмас язымны сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны сиңа гына.
деген сүзләре сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны сиңа гына дип саклыймын күңел җылыларымны сиңа гына Хәзер укылачак тәбрикләүебез Кайбыш якларына сәлам хаты булып ирешсен. 21 февраль көнне олы абыебыз Гарифуллин Нурулла Ярулла улына 80 яшь тула. Алар Кайбыш районы Кече Кайбыш авылында хатыны Вәсилә апа белән 58 ел гомер кичерәләр. Абый 41 ел баласы. Әткәй сугышка чыгып киткәндә 1 яшьләр тирәсендә күкрәк баласы булып кала. Дөньяга аваз салгач ук сугыш ачысын тоеп үскән шул. Барлы юклы ризык белән тернәкләнгән ул заман балалары. Озак та үтми, гаиләгә аянычлы хәбәр килә. Ржев тирәсендә барган бәрелешләрдә әткәй каты яралана, тездән югары аягын өздереп, хәрби госпитальгә эләгә. Озак дәваланганнан соң гына култык таягына таянып авылга кайта. Көчле рухлы булгангамы, авырлыкларга бирешмичә, тормышны дәвам итәләр. Гаилә ишәя, барлыгы 8 бала тәрбияләп үстерәләр. Абыебыз Нурулла барыбызга да үрнәк булып, төз гәүдәле, шибәр, авылда бер дигән гармунчы егет булып җитлегә. Тәтештә авыл хуҗалыгы техникумында тәмамлый. Башта тирә-юн авылларда радио тоташтыручы булып эшли, авылдашы Вәсилә апа белән гаилә корып, районда кадрлар бүлегендә 11 ел эшләде. Соңгы елларда районның иминиятләштерү бүлегендә 21 ел хезмәт итеп лаеклы ялга чыкты. Хезмәт ветераны да әле ул. Вәсилә туган апа белән матур гына гомер кичерәләр. Кайчан кайтсак та ачык йөз, тәмле ризык белән каршы алалар. Рәхмәт аларга. Инде абый мәчет карты, матур теләкләр теләп дугалар укый. Шулай да иҗади күңелле кеше. Әле матур баянын алып, берничә авыл киен сыздырып уйнап алмыйча калмый. Менә шундый олы җанлы, киң күңелле кешеләр инде алар. Туган көнең белән сине, абый, әле шулай күңелегезне төшермичә, гөрләшеп яшәсәгез иде. Шундый җылы очрашулар булып торса иде. Туганнар җыелышып торсак иде. Сәламәт булыгыз. Без сезне чиксез хөрмәт итәбез. Барлык туганнар исеменнән энекәшең Зөфәр, Розалия, балалар һәм оныклар диелгән әлеге тәбрикләүдә.
Гарифуллин Нурулла Ярулла улына ихластан біз дә саулык сәламәтлек телибез. Мәйдан телеканалында күңелләрне эретердәй матур җырны бүген сезгә багышлыйбыз. Бар қараңғы деп илемей қалма, ай болмаса йылдыз бар. Қараңғы деп илемей қалма, ай болмаса yazıp tügül söyleşip de sözler biterlik tügül. Yazıp tügül söyleşip de sözler biterlik. Ballası tuğan şiirim gül arası özüm avıl ballası tuğan şiirim gül arası özüm avıl balası. Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбыз игътибарына. Сез дә якын кешегезне тәбрикләп, Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатлар җибәрә аласыз. Без кадерле тамашачыбызны сөендерергә ашыгыйк. Бүген безнең өчен зур бәйрәм, безнең иң яраткан, иң кадерле кешебезнең, бердән-бер әниебезнең, әбиебезнең, Габдрахманова Римма Мансур кызының туган көне. Яраткан әниебез Кукмара районында Байлангар авылында туган. Үсеп, укып, Кукмара тегү фабрикасына эшкә китә, ул анда мастер булып эшләгән. Бираздан әни безнең әтине очраткан һәм алар 1985 елда өйләнешәләр дә Кызыл Аланга күчеп китәләр. Аннан мин һәм сеңлем тудык, безне үстереп, укытып кеше итәләр. Бик кызганыч, янәшәбездә яраткан әтиебез юк, әмма без ышанабыз, әти безнең белән горурлана. Әти белән әни бәхетле уртак тормыш корып 32 ел бергә яшәделәр. Узган ел әни Биектауга күчте. Әниебезнең хәзер бездән ерак түгел яшәү белән без бәхетле. Һәр вакыт безгә ярдәм итә, яхшы киңәшләре белән канатландыра. Безнең әниебез бу дөньяда иң игелекле, яраткан һәм кайгыртучан, дөньядагы иң яхшы әни. Барысы өчен дә аңа 1000 рәхмәт.
Кадерле әниебез, без сине бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа чиксез сәламәтлек телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшә. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Яратылып яшә һәр чак. Озын булсын гомерең. Син безнең якын кешебез, бәхетләр телибез сиңа. Кызларың Эльвира, Венера, кияүләрең Вадим, Фәнис, оныкларың Лиана, Линара, Диана һәм Лилия. Хөрмәтле Римма Мансур кызы, сезнең хөрмәткә сайланган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Синәнием янда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы өчен рәхмәт сиңа, мең рәхмәт. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Киткән чакта озатасың, исән сау йөрер дисең. Уемда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңайы баласың, күреп чал чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен янә. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрәк. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Озын булсын гомерең. Бүгенге очрашуыбызга республикабызда инде танылып белгергән баянчы, хәтта тальян гармоннарда өздереп уйный белүче яшь музыкант Рәзил Камаловны чакырдык. Сезне кайнар сәламлибез. Барлык иҗат төркемебез сезне кайнар сәламли. Исәмсез, бик шатланып сезнең яныгызга килдем. Рәзил, бәйрәмнәрдә нинди музыкага күбрәк биергә яраталар? Баянгамы әллә ритмлы дискәтүк киенәме? Иң еш уйнала торган бәйрәм киен безгә башкарыгыз әле.
Менә хәзерге реалияларда дип әйтим, дискотек көйләрен дә шулай ук биләр, шулай ук менә гармон, баян, тальян булган җирдә, әлбәттә, татар мәҗлесләрендә аңа биемичә берничек тә булдыра алмыйлар. Шуңа бик яратып татар көйләренә бийләр. Менә шуларның берсе. Шуннан да иң еш уйнала торган бәйрәм кие. Ә менә үз өегездә бәйрәм булганда нинди көй яңгырый? Безнең өебездә кунаклар килгән вакытта шулай ук бездән минем тормыш иптәшем Рафина Ганиуллина җырчы, безнең уртак җырларыбыз бар. Бездән Бик яратабыз. бик зур рәхмәт. Безнең уртак җырыбызны җырларга бик еш сорыйлар. Шулай ук үзем язган җырым да бар. Гармон күңеле дип атала. Шунда бик яратып башкарам. Сезгә дә җырлап уйнап күрсәтим әле. Бик рәхәтләнеп. Куйыныма алламында әйдә җаным диямін, сөйгән ярымы шикелле шул сөйли гармон серләрен. Гармонымла үзәкләрне өзү, ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Гармонымла үзәкләрне өзү, ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Ник булмасын бар икән ул гармонны да күңеле. Искиткеч бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Ә менә гаиләгездә иң искә ала торган, яратып искә ала торган берәр бәйрәм тарихын сөйләгез әле. Бәйрәм тарихына килгәндә, яшь чакта, белек чакта иң яраткан бәйрәмнәр инде Яңа ел һәм Сабантуй. Сабантуйларны аеруча көтеп ала идек, чөнки аңа бик каты әзерләнеп, эссе көннәрне була, шортиклар, күлмәкләр безгә, футболкалар әниләр махсус алып бирә иде. Аннары акча җыеп, бөтен уеннарда катнашып, җиңеп, бик күңелле чаралар, Кадерле хатирәләр бу. Хатирәләр, шулай ук төрле яктардан туганнар кайта, бөтен туганнар белән күрешеп, аралашып, ала торган вакыйга шул бик истә кала. Кәефләрегез бәйрәмчә булсын өчен нинди ысуллар кулланасыз? Әлбәттә, кәеф бәйрәмчә булыр өчен бәйрәм кирәк. Ул булса да туган көн, календарны хәзер интернетны ачып карасаң, бүген инде бәйрәм дип язсаң да бик күп бихисап бәйрәмнәр, шуңа бәйрәм хисен көндә үзеңә ясарга була. Әлбәттә, мин гармончы булгач, һәрвакыт минем белән шатлыкта да, кайгыда да ул минем гармоным. Мин уйнап җибәрсәм, бөтен хисләрем, бөтен кайгылар таралып, моң белән әверелеп, яхшы кәефкә әйләнә. Рәзил, әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тамашачыларыбызга да бары тик якты, күтәренке бәйрәмчә кәефләр телибез. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез.
Иң изге уй ниятләр белән хатлар укуны дәвам итәбез. Ерак төньякта урнашкан Муравленко шәһәрендә яшәүче якын дустым Заһидуллина Миләүшә Тәлгать кызын туган көне белән котлыйм. Ул анда инде күп еллар балалар бакчасында тугры хезмәт күрсәтә. Хезмәттәшләре үзен бик хөрмәт итәләр, яраталар. Үзе дә гаиләсендә 2 кыз бала тәрбияләп үстерде. Регина белән Алинә әниләренә охшап пөхтә, тырыш, хезмәт сөючән балалар булып җитлегәләр. Хөрмәтле Миләүшә, сине чын күңелдән шушы олы бәйрәмең белән котлыйм. Сиңа аяз күк йөзе, шымырт чәчкәседәй ак бәхетләр, кырычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телим. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер ит. Балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен, гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып таратып, яшигәле алда гомер барда, якын дуслар булып яратып. Заһидуллина Миләүшә Тәлгать кызына якын дусты Илмир язып җибәргән әлеге тәбрикләү хатын. Хөрмәт итеп без дә барлык якты матур теләкләргә кушылабыз. Бәйрәм бүләге булсын сезгә чираттагы җырыбыз. Күктән йылдызлар коела, дөнья сихри тоела. Күптән күрешмәгән дуслар бүген бергә җыела. Ничә еллар йөрткән җаның җылысын, түкми чәчми сиңа ничек юлыйсын. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Йылдыз булып яныйм әле, сиңа бер ярыйм әле. Элеккечә якын итеп, яратып барыйм әле. Иң кирәген эзлим әйтер сүзләрнең, елмаюын күреп синең күзләрнең. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Тақиялар үреп бирән, тәгәрәгән йылдыздан. Безгә әйтеп тормый гына, бу яшьлек соң ни гуза. Сөйләнмәгән серләр әле бетмәгән, гомернең иң матур мәле үтмәгән. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә.
Күңелләрне сөендерерлек туган көннәр, бәйрәмнәр тормышыгызда күп булсын дигән теләктә тагын бер тәбрикләүне сезгә җиткерәбез. Әлки районы Иске Балык күл авылында туып үскән, хәзерге вакытта Казан шәһәрендә 2 малай үстереп, 6 онык арасында гөрләтеп яшәп ятучы кадерле җизнәбез Яруллин Имаметдин Борхан улының 20 февральдә гомер бәйрәме. Кадерлебез, сине 65 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Син киң күңелле, олы йөрәкле, ярдәмчел кеше, гаиләдә хәстәрлекле, горурланырлык әти һәм ир. Һәр вакытта да шулай изге күңелле булып кал. Җизни, бүгенге көндә син бәхетле кеше. Синең янәшәңдә шатлыкларны уртаклашучы, кайгы хәсрәтләрне бүлешүче, ышанычың һәм таяныр кешең, тормыш иптәшең, безнең апабыз Фәния, яратучы балаларың, оныкларың, туганнарың бар. Киләчәктә дә шулай якыннарың янәшәсендә аларның күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, балаларыгызның тәүфиклылыгына, оныкларыгызның бәхетенә куанып, кулга кул тотынышып, тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичерергә насыйп итсен. Тагын бер ел өстәлсә дә сиңа, ул ел сине тагын да яшәртсен. Нурын сибеп көләч йөзләреңә гел шат итеп кенә яшәтсен. Ташламасын сине бер кайчанда бәхет белән тулы елмаю. Урап үтсен сине кайгы хәсрәт, ә йөзеңдә булсын куану. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәния, балаларың, оныкларың, туганнарың исеменнән яраткан балдызың Гөлүсә. Мәйдан телеканалының барлык иҗат төркеме сезне чын күңелдән тәбрикли. Чираттагы җырыбызны бүген Яруллин Имаметдин Борхан улына багышлыйбыз. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә.
батмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары, бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелмәй. Гомер үткәнлеге сизелмәй. Шушы матур мизгелләрдә дөньяга килгән һәр кешене ихлас тәбриклибез. Мәйдан телеканалы яраткан тамашачыларыбыз белән һәр чак элемтәдә. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына күңел түреннән чыккан хатларыгызны сез дә җибәрә аласыз. Безнең белән элемтәгә керү өчен 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Йөрәк җылысы белән язылган тәбрикләүләрегезне сезнең якыннарыгыз да көтә. Илебезгә иминлек, һәр барчабызга да тыныч тормыш теләп, без сезнең белән саубуллашабыз.